نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه Barşa galemlerine yuktan bar kılıp, bizni özinin şiksiz nimetlerinde, sıhırmetlerinde yaşatışı, Rabbimiz Allah Teala'ya min min şükürlerimiz, maktav hem uluğlavlarımız bulsun. Jirlerge de köklerge de Allah Teala'nın rahmeti bulup kilgen, bizge şuşu hak dinimizni üretken, sevgili peygamberimizge, kungil türlerimizden çıkkan dualarımız, Allah Teala'nın selamı hem salavatı bulsun. Aziz kardeşlerim, her kaysığınızı takvalıqqa şaqıram. Allah Teala'ya takva bulunuz. Onun emirlerini ütegiz. Onun tıyğanlarından tıyıla kuruğuz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytti: "Ya eyyuhellezine amenuttaqullaha haqqa tuqatih ve la tamutunna illa ve entum muslimun." Ey iman getirgen bendeler, Allah'ı Teala'ya tiyişli derecede takva buluğuz. Hem özünüzün Müslümanlığınızı tüzetmeyen halde, Müslüman bulmayan halde Allah huzuruna kayıtmağız dedi. Aziz kardeşlerim, Allah Teala'nın emirlerini ütev, onun haramlarından tıyılığı, ol bizden bu dünyada bəxitli bulup, imin bulup yaşavı bizge, kıyamet gününde cehennem gazabından kıtılıp, cennet bakşalarına kırı bizge aluk sebep bulup tıra. Ayye cemaat, Adem balasının kılgan günahları, Adem balasının Allah sızıp koygan şiklerden şığıvı, şuşa şiklerini saklamavı, onun başına küp mü kaygı, küp mü bela, küp mü hasret getire. Biz kılgan günahlar, ol bizning canımızga da, tenimizge de tesir ete. Alaygına tügel, günah, gadilsizlik, azgınlık, bızıklık, ol illerini jimre, ol devletlerini jimre. Günah tulu milletlerini yok itip, jir üstünden bütünlüğü sürtüp ata. Küp mü garasatlar, stihini bedstviler deyip aytabız. Adamlar üstüne kilgen küp mü bela kazalar, iktisadi ekonomik krizislar, pandemiya, epidemiya kibik yığışlı aurular, kişilerinin küfürlükleri, kişilerinin şükürsüzlükleri, kişilerinin azgınlıkları, gadilsizlikleri işin kile. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ dedi. Sizin üstünüzde nin digine hasret, nin digine bela kaza kilmesin. Senin sağlık selametliğine mi? Senin gailene mi? Senin balana mı? Senin mal mülketine mi? Senin tınışsızlığın bulup mı? İline mi? Allah Teala nerse dedi? Fabime kesebet eydikum. Это результат того, что сотворили ваши руки dedi. Siz uzigiz qayadır, nersedir işlediniz dedi. Ham şunun sebeple sizge kildi dedi. Ve ya'fu an kathir. Ayşe Allah vam proşşayet mnogo dedi. Yani kubisini Allah gafu itip kile. Eğer de bütünüsüne birse, bütünlüğü halak bulur idik. Hem cemaat, şunısı bik de seyir. Selamet akılga sıymay. Sırau biri güzel özünüzge. Kişi nik günah kıla. Nindi sebep bilen kişi Allah koygan şiklerden çıga. Anın sebepleri köp. Lekin şularının birisi Adem balasına bu dünyada derece gerek. Anın üsesi kile,
карьерный рост деп айтабыз, социальное положение деп айтабыз, кімнеңдір начальник боласы келе, кімнеңдір мэр боласы келе, министр боласы келе, президент боласы келе. Хәм шушы дәрәжәле урынга ирешәм деп кеше күпме гынахка керә. Әлбәттә мин әйтмим, бүтән җитәкчеләр дә гынахлы юл белән генә анда килгән дип. Юк. Әлхәмдүлилла, бүген сөйләштек гадел җитәкчеләр турында да. Аллаһ андыйларны күбрәк кылсын безгә, ләкин сорау, ни сәбәпле бүген кешеләр гынах кылалар? Бик күп кеше гадилсезлеккә керә. Башкаларның хакына керә. Ниндидер дәрәҗәгә ирешәм дип. Кемнеңдер башына баса, кемнедер кемгәдер хыянат итә, кемнедер алдый, кемнедер подставлять итә. Нәрсә эшли? Шуның белән каядыр ришвәт бирә. Бөтенесе гынахка керә. Һәм нәрсә эшли? Үзенең дәрәҗәсен арттырмакчы була. Ләкин җәмәгать, гынах Аллаһ куйган закон бар. Аллаһ куйган кагыйдәләр, тормыш канунлары бар. Аны беркем дә үзгәртә алмый. Гынах кешенең дәрәҗәсен арттырмый. Ул аны киресенчә түбәнчелеккә төшерә. Әгәр дә кемгәдер гайзат, гайзат дигән сүз, көч, куәт, могущество, величие кирәк икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Мән кана юриду ал-иззата фалиллахи ал-иззату джамиан диде. Әгәр дә кемдер гыззат аларга тели икән ди, белсен ди. Бөтен гыззат Аллаһ кулында ди. Бөтен гыззат Аллаһ кулында ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бирә кемгә тели гыззатны. Ала ул гыззатны кемнән тели. Ләкин гынахка чумып, җир өстендә кешерен җитеп, җир өстендә бузыклык кылып гыззәткә ирешеп булмый. Хәтта син ул теләгән кабинетыңны алсаң да, Аллаһ сиңа ул кабинетның бәрәкәтен бирмәй. Аллаһ сиңа дәрәҗә абруй бирмәячәк. Сине үзеңнең күрше кабинетыңдә утырган кешеләр ләгънәт кылып утырачаклар. Шуңа күрә гыззәт ул ниндидер урын, кәнәфи урын кабинет кына түгел. Гыззәт ул кайчан сине кешеләр хөрмәт итәчәк. Аллаһ синең шушы эшеңдә бәрәкәт биреп, сиңа хәерле эшләр эшләргә шушы дәрәҗәң белән мөмкинлек бирәчәк. Шуңа күрә җәмәгат кеше гынахка чумып гыззәт алмакчы була, ә үзе түбәнчелеккә төшә. Шуңа күрә сахабалар, табигыннар вакытында шундый дуа кыла торган булганнар. Ул пәйгамбәрбезнең хәдисләрендә юк, ләкин бу аятлардан чыккан дуа. Алар әйтә торган булганнар: "Аллаһумма а'иззани би та'атик ва ла тузиллани би ма'сиятик". Я Раббым, миңа синең сиңа итагат кылып гыззат бир. Дай мне величие через покорность тебе, дип әйтә торган булганнар. Вала тузиллани би магсияти. Хәм сиңа гынах кылып миңа мине хурлыкка төшермә дигәннәр. Не унижай меня через грех, через неподчинение и непокорность тебе, дип әйтә торган булганнар. Шуңа күрә Җәмәгать гынахта гыззат була алмый берничек тә. Шулай ук тагын бер сәбәп. Хәтта дәрәҗәгә ирешүнең дә, теләүнең дә сәбәпләренең берсе ризык. Ашыйсы килә. Бер караганда ризык күп кирәкми адам баласына. Ул ашказан бер битендә, ләкин нәфис җәмәгать аның туясы юк. Шуңа күрә адам баласына гел җитми. Күпме бирсәң дә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, әгәр дә адам баласына бер үзәнлек бирсәң, бер долина, ул обязательно икенчесен теләр иде ди. Бер тау алтын бирсәң, икенче тауны тели. Икене бирсәң, өченчесен тели. Шуңа күрә адам баласына планета Земляны миживать итеп бирсәң ярцын, бу синеке дип. Иң беренче сорау, икенче ярцы кемгә дип сораячак. Шундук, тигисе кемгә дип сораячак. Әгәр дә җир шарын тоттырсаң кулына, менә синең собственность дип. Беренче сорау айда кем дип әйтәчәк. Шуңа күрә нәфис туймый. Һәм кеше ризыгын арттырам дип, байлыгын күбәйтәм дип, карагыз җир өстендә күпме бузыклык кылына. Күпме кан кыйла. Күпме кешеләрнең, гынахсыз кешеләрнең күпме каннары кыйла. Күпме кешеләрнең мал мөлкәтләре тартып алына, таланып алына, алданып алына.
Нинди генә юллары юк, шулай бит, кеше малы алына. Ул бит җәмәгат өстән алып аска кадәр. Кемдер тигендә миллиардлар бурласа, монда әби бәрәң бер чилек бәрәңгесен сатканда да ирисен үстенә куя бит. Һәр кемнең үз дәрәҗәсе. Шуңа күрә әби бер чилек бәрәңгесен яки клубника Викторияны сатканда да нишләптер вагын түгел үскә ирисен куя. Шуңа күрә һәр кем на своем уровне ризыгын күбәйтергә тырыша, арттырырга тырыша. Ләкин җәмәгат гынах, гадилсезлек, азгынлык ризыкны арттырмый. Ул аны кимәтә. Ул ризыкны җимерә. Гынахы сәбәпле нигъмәт үзенең хуҗасын таба алмый. Нигъмәт бар ул, ә хуҗасын таба алмый. Ни өчен? Әй җәмәгать, күкләрдән ингән ризыкны кешенең явызлыклары, гынахлары туктата. Ул аңа барып җитмәкче була, ә монда гынахлар тизелгән. Аның зулымлыгы, гадилсезлеге, алдашуы, шөкерсезлеге, намаз укымавы тегесе булса, бүтүнесе тизелеп башкан, шулар арасыннан ризык хуҗасына барып җитә алмый. Алай гына түгел, әле ул гынахлар аны куып җибәрәләр, бар кит моннан ди. Бар җөрмә монда ди. Менә шулай иттереп, ризык таба алмый, үзенең хуҗасын тилмәрә. Әйе җәмәгать, ризык хуҗасына юл эзли, ишеген шакый, ә гынахлар аны китермей, кертми. Шуңа күрә хәтта барып ниһаят җиткән ризыкның да хуҗасына җиткәндә тәкъдирендә язылган бит. Шайтанның да ризыгы язылган тәкъдирендә, ләкин килгән ризыкта нәрсә? Ризык булып килми. Аның бәрәкәте булмый. Аның физик, материаль гәүдәсе килеп җитте. Шотка тиге оқша күчтин дә аңа язылган иде бит инде. Бер капшык бәрәңге килдин дә аңа язылган иде бит. Яңа 7-й БМВ килде язылган, ләкин ул ризык булып килми. Ризык ул фақат яхшы гына. Ә әгәр дә ул килеп җиткән ризыкның куанышы булмаса, бәрәкәте булмаса, ул ризык дип аталмый инде җәмәгать. Ул ризык дип аталмый. Шуңа күрә нигъмәт әйләнә нигъмәткә гарәп телендә бер баш бәләсенә әйләнә. Баш бәләсенә әйләнә. Шуңа күрә ризыкның, байлыкның, гомернең нәрсәсе китә? Бәрәкәте китә. Бәрәкәте китә. Менә шушы гынахлар сәбәпле. Һәм Аллаһ Тәгаләгә булган итәгать кенә ризыкны саклый. Аның бәрәкәтен саклый. Аллаһ Тәгалә Әл-Әғраф сүрәсенең 96-нчы аятында безгә тормыш кагыйдасын ачыктан ачык әйтеп куя. Вәләү әннә әһлел кура әмәну ваттакау, әгәр дә авыл һәм шәһәрләрдә яшәүчеләр, если бы жители селения ди, ике генә шарт куя Аллаһ Тәгалә. Иман китерсәләр һәм тақва булсалар, гынахтан саклансалар, әмерләремне үтәсәләр, لَفَتَحْنَ عَلَيْهِمْ بَرَكَةٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларга ди һич шиксез җирдән дә, күктән дә бәрәкәт капкаларын ачар идек ди. Эх, ачар идек ди. Мы бы открыли перед ними, раскрыли бы врата небес и земли ди. Җирдән дә байлык килер и ризык, күктән дә байлык явыр иде. Ләкин нигә яумый? Вәләкин кәззәбу. Ләкин алар ялганга санадылар ди. Хакыйкатны ялган дип әйттеләр ди. Фа ахазнахум бима кану яксибун. Һәм без аларны тоттык ди. Тоттык ди нәрсә белән? Кылган эшләре сәбәпле тоттык ди. Ягъни гынахлар. Аллаһның ризыгы күп. Анда кризис юк. Анда юк кризис. Аллаһның ризыгы курс долларга бәйле түгел. Поверьте мне. Еврога бәйле түгел. Биткоин белән бәйле түгел, җәмәгать, ни в коем случае. Аллаһның ризыгы шиксез. Шиксез. Диңгезгә батырыгыз инәне диде. Инәне батырыгыз диде. Погрузите иголку в море диде. Чыгарыгыз шуны диде. Һәм шул инәгә күпме су ябышып чыкса, бүтүнегезгә күпме телисе шуны бирсә дә, адамнан башлап соңгы кешегә кадәр, җиннәрне үстәп, Аллаһның ризыгы шуның кадәр дә кимәме диде. Шуңа күрә ризык күп. Байлык күп. Ләкин Аллаһ бирми. Ни өчен? Ризык әй шакый, әй эзли, ә гынахларыбыз ул ризыкны кертми, безгә китермей җәмәгать.
Sahih hadiste, maşallah mana bu hadis bir hikmetli hadis. Eğer de bu hadisinin mağnesini Allah tevfik verip anlasak, hem tırmışta şuşa hadisini kullansak, kızganış bu hadisini imamlar bir sirek getirirler. Sirek getirirler. Mana bu hadiste bizim bir kub problemlerimiz, bir kub bela kazalarımız, kaygılarımız gitecek. Bu hadisini anlasak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti, izgi can, ruhul kudus. Yani Cebrail de, mina vahiy getirip etti de. Cebrail gelip vahiy etip etti de. Nerse deyip etti Cebrail peygamberimizge? Ola etti. En birincisi, bir janda, bir kaşanda ölmez dedi, hatta onun eceli jitkenşi, hem yazılgan rizigi bitkenşi dey. Baka senin Allah bilgilegen ecelin jitmi, sen tırışsan da ölmeyeceksin. Hem senin Allah yazgan rizik kapşığın buşamasa, soğuk kisek ipiyin, soğuk yutum suğun bitmese kapşıkta, senin kitesin yok bu dünyada. Şuan kura bir şılma. Sena yazılgan ipini bir kimde aşamaz. Sena yazılgan eurolar, dollarlar, altınlar, kümüşler, sen aşamışı anı bir kimde bol başka bir evge nasip olmaz. Şuan kura eceli jitmişi, rizigi bitmişi bir kimde ölmez dey. Şuan kura kişiler Allah'tan kuruksınlar dey, günahtan saklansınlar, hem rizik izlevini tüzetsinler dey. Tüzetsinler, yani kurkem, halal yol bilengine rizik izlesinler dey. Karağız, en kızık jiri hadisinin. Qayşaq sizge yazılgan rizikinin biraz tutkarlanıp turuğu dey. Ol rizikini haramdan izlevge sebep bulmasın dey. Allah каждому предопределил свой насып, свой риск. Но иногда по мудрости Всевышний задерживает этот риск. Да, он этот риск, он найдет нас, он придет к нам. Но Аллах мудрый, он испытывает нас, он задерживает. Идет задержка риска. И вот Джебраиль сказал пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, то, что Аллах иногда задерживает вас, ваш риск, пусть не будет причиной того, что вы будете риск искать в запретном. Вот очень часто, когда Аллах дал тебе, предопределил, ты будешь жить в своем доме, не переживай. Но иногда Аллах дает задержку. И человек начинает думать, так может быть мне халяль риба взять? Так я может быть под процент возьму? Хазрат, ты что говоришь? Я бизнесмен, я мусульманин, бородатый говорит. Я мусульманин, я знаю, в России без кредита с банка никто не разбогатеет, бизнес не поднимет. Поэтому нам приходится идти. Бо Аллах тағалаға қоршы келе. Аллах тағала айта, халал жол білеңін әзілегіз дей. Шоңа көре, ризықның тұтқарланып тұруы сәбәп болмасын. Харамға ерішуге дей, һәм Аллахыдан болған нәрсе, итағаттан башқа жол білен алынырға тиіш түгел дей. Аллахтан келген ризык, а ризык Аллахтан гына, ол итағат жолы белән генә алынырга тиеш, гынах жолы белән түгел. Гынах белән ризыкны алып булмый. Син аның материал, физик гәүдәсен алсаң да, ол банкноталар сиңа эләксә дә җәмәгат, Сбербанк онлайнда синең суммаларың артса да, ол ризык булмый сиңа. Ни өчен? Аллаһның бәрәкәтен ала. Ә бәрәкәте алынган әйберінің, аның шатлық орнына, сүйініш орнына күйініші ғана келе. Шоңа көре ризықны хасіретке әйлендіруге ярамай. Хәм жәмәғат шунысы нәрсе? Қызық. Ғибрәтлі. Гынах сәбәпле материал ризыққына кетмей. Гынах сәбәпле кішінің Аллах хатта зихінін ала. Аллах кішінің оңын ала. Аллах кішінің ғилімін ала. Қарағыз, İmam Şafiği, rahimahullah, ıstazığa kilip, hatırım naşarlandı dedi. Çünkü, manda hatırım naşarlandı degen söz, cemaat galimler, alar kitaplarını bir okup şıkıdan yatlağanlar. İmam Bukhari'ni gına alığız. İmam Bukhari, ol yazıp bargan kişilerini tüzetip bardı.
Аларның хатирләре безнең акылыбызга да сыймый. Аллаһ аларга шундый бәрәкәт бирде, чөнки аларга безгә байлык калдырырга кирәк иде. Шулай бит. Шуңа күрә аларның хатирләре гаҗәеп булды. Ләкин хатирем нашарланды дип килде. Устаз нәрсә диде? Ул әйтте: "Аллаһ синең йөрәгеңә нур индергән" диде. Нур гылым димәде. Аллаһ синең йөрәгеңә нур индергән. Ул нурны гынах караңгылыгы белән каплама диде. Гынах караңгылыгы белән каплама диде. Һәм имам Шафигый шуннан соң шигъри юллар белән язган. Мин инде тәрҗемә әйтәм гарәп теленә, ләкин шигъри юл түгел, кичерәсез. Нәрсә ди? Хатирем нашарланды дип зар кылган идем. Ул миңа гынахлардан арынырга нәсихәт кылды. Гылым Аллаһыдан ингән нур, ә нур гынахлы кешегә бирелмәс диде. Шуңа күрә кешенең гылым алалмавы улдагын гынах сәбәпле килә. Кешенең Коръан укый алмавы, менә Коръан укырга гына утыра, ай шундый тәмле WhatsAppка сообщение килә. 5 минутта үтмәде, Коръанын алып куйды да 50 минутка кирип китте WhatsApp дөньясына. Бу бит Аллаһ аны кертми монда. Аллаһ аңа гылым бирми. Кайбер кеше уйлый, менә бит аныңды син әйтәсең, гынах тормышны җимерә ди. Менә бит матур машина да йөри. Матур, ләкин намазларын калдыру. Тахаҗүткә тора алмау. Руза тота алмау. Аллаһны зикр итә алмау. Дуаларда була алмау. Бу да мәхрүм итә түгелме соң? Бу бит акча гына түгел. Аллаһ сине рухи ризыктан мәхрүм итә. Шуңа күрә җәмәгат, гынах. Аллаһы Тәгаләнең шикләрен бузу. Ул безнең җимерә. Дәүләтләрне, илләрне, милләтләрне, ул җимерә гаиләләрне, ул җимерә тәннәрне, күңелләрне, бизнесларны, бөтен нәрсәне җимерә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәр хутбасын башлый иде: "Иттакуллаһ" дип. Аллаһка тақва булыгыз. Ягъни, әмирләрен үтәгез, гынахлардан сакланыгыз. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'на бил аяти ва зикрил хаким иннаһу хувал гафурур рахим.